Xayrlı kun dostlar. Әлбәттә, минем чыгышым 14 октябрьдан 15 ноябрьгә хәтле барган халык саны алу кампаниясына багышланган һәм соңгы 2 ел арасында татар милләте өчен, Рәсәйдәге яшәгән халыклар өчен бу минемчә иң мөһим вакыйга, чөнки менә бу халык саны алган вакытта гына без масса күләм чараларында һәм бүтән халык, гади халыкка карата да үзебезнең милләтебезне, үзебезнең этник потенциалыбызны күрсәтә алабыз. Һәм у вакытта менә халык саны алу алдыннан аны инде дәүләт органнары мондай механистик вазгыять дип әйтәләр, ләкин чын барлыкта бу Рәсәйдә һәм кайбер төбәкләрдә чын көрәшкә әйләнде. Шуңа күрә мин халык саны алу алдындагы көрәшне ничек сәер булса да, сәериштермәсә дә әйтер идем, бу абстракт саннар өчен генә көрәш түгел. Бу әлбәттә безнең киләчәгебез, безнең нинди файдагы проблемаларыбыз һәм булуын күрсәтә һәм безгә яңа шанслар бирә. Нинди шанс? Бу иң мөһиме безгә теге икенче дәрәҗәдәге сорауларны беренче дәрәҗәдәге сораулардан аерырга ниндидер үрнәкләр күрсәтә. Халык саны алдыннан инде безнең берничә төпле проблемалы регионнар барлыкка килде. Әйтү беренчедән Башкортстан, икенчедән ул Себер яклары, әлбәттә Төмән өлкәсе һәм Астрахан. Менә бу регионнардагы проблемалар турында кыскача гына әйтеп китәсе килгән иде. Башкортстандагы яшәгән татарлардан мин үзем менә Башкортстаннан тумышым белән әйтәсем килә, бу безнең өчен хәзерге көндә иң зур проблем регион. Чөнки беренчедән монда иң күп татарлар яши һәм мин иң мөһим әйтер идем, татар милләтенең киләчәге ул Татарстан һәм Башкортстан регионнарына кагылачак, чөнки нинди негатив сценарий белән без яшәсәк тә теге турыслашу, юкка чыгу, миграциягә китү, менә бу ике региондагы татарлар минемчә иң негатив сценарий белән барсак та милләт буларак саклана алыр. Шуңа күрә бу регион безгә бик мөһим. Икенчедән, бу регионда кызганычка каршы менә шундый зур төркемнәр барлыкка килде, татарны башкорт булып яздыру, кызганычка каршы бу дәүләт тарафыннан ярдәм итәләр бу төркемнәргә. Менә ничек дип әйтәйем инде, бу төркемнәр үзләренең максатларын тормышка ашыра алса, без үзебезнең шактый гына милләттәшләребезне бу халык саны алдыннан соң югалтырга мөмкинбез. Без әлбәттә монага каршы чыгабыз, біз монага контр пропаганда да алып бардык. Менә соңгы 2 ел арасында безнең төркем Татар Мира һәм Татполит YouTube каналларында хәтсез шактый видеолар чыгардык, аннан соң халык белән эш алып бардык, китаплар чыгардык. Һәм без күрәбез, безнең эшебез ул юкка чыкмады, чөнки бу республикадагы риторикада, ниндидер планнарда шуның аркасында үзгәрә башлады. Аннары икенче проблема Башкортстан белән бәйле, менә монда алып барган пропаганданы сез татар түгелсез башкорт дигән алып баручы пропагандистлар, алар кызганычка каршы безнең бүтән төбәкләрдә дә татарлар арасында фитнәлек тудырды. Мәсәлән, шул Себердә сез татарлар түгелсез Себер татарлары дигән төркемнәргә ярдәм итәләр һәм Астрахан өлкәсендә анда инде татарларны ныгай булып яздыруга шактый көчләр тудырдылар. Шуңа күрә бу очракта инде безгә Башкортстан шундый төпле регион һәм иң мөһиме тагын соңгысын әйтеп китер идем, Башкортстан нигә безгә мөһим, чөнки хәзерге көнгә хәтле менә Татарстанны карасак та безнең милли интеллигенция хәтсез шул Башкортстаннан чыгып бара һәм Башкортстан татарлары хәзерге көнгә хәтле татар милли интеллигенцияның шундый бер сүнмәс чишмәсе агып ята. Шуңа күрә дә безгә Башкортстан татарларын сакларга тырышырга кирәк. Себергә күчсәм инде, Себер проблемаларына сез монда Төмән өлкәсеннән килгән милләттәшләребез бар дип ышанам. Ул очракта безнең анда нинди төп проблема, анда хәтсез татарларны, сез Себер татарлары аерым халык дигән шундый бер тенденция бара, пропаганда алып барыла. Һәм монда нинди куркынычлары бар. Без беренчедән үзебезнең саныбызны кәметергә мөмкинбез. Икенчедән, менә бу процессларны алар ничек аклаталар? Алар әйтәләр, янәсе Себер татарлары аерым милләт булып аерылса, без төп халык статусын алабыз да, ул очракта үзебезнең хукукларыбызны яклай алабыз, җирләребезне саклай алабыз, үзебезгә дәүләттән акча алабыз. Ләкин бу бик зур ялгышлык, безгә моны аңларга кирәк. Чөнки ул Рәсәй менә Советтар Союзы таркалган вакыттан соң әле бер халык та Рәсәй ичендә төпле халык, статус коренного народа алай алмады. Ул вакытта менә безгә бик яхшы үрнәк ул Нагайбәкләр.
Мәсәлән, бу Чиләбе, сез белмәсәгез, мин әйтәм, Нагайбәкләр, ул татар милләтенең төркеме, Чиләбе өлкәсендә яши. Территориясында менә алар 89 елдагы җанисәптә үзләрен аерым халык дип яздылар, шулай ук төп халык статусын алабыз дип. Ләкин хәзерге көнгә карасак, аларның хәлләрен дип әйтәйек инде, алар юкка чыгып баралар, саннары кәмеп барый, үзләре услашалар. Һәм аларның төпле регионы, ул Нагайбак районы Чиләбе өлкәсендә, ул бик депрессив, иктисади, социаль яктан депрессив регионга әйләнгән, халык аннан чыгып китә. То есть Нагайбаклар алар беренчедән үзләренә төп халык статусын да ала алмады, икенчедән үзләре этник төркем буларак та юкка чыгып баралар. Һәм хәзерге көндә Нагайбаклар үзләре Татарстанга килеп ярдәм сорыйлар, ләкин Татарстанларга берничә ярдәм итә алмый. Нигә? Чөнки алар аерым халык, аерым регионда яши. Менә шуны да, менә бу Нагайбакларның да тискәре үрнәген үзебезгә, үз алдыбызда тотып, халык белән сөйләшкән вакытта, җәмәгатьчелек белән эш алып барган вакытта үзебезгә ниндидер үрнәк булып күрсәтеп торырга кирәк. Менә татардан аерылсаң, сине нинди киләчәгең көтә дигән. Шул вакытта Астраханьда инде икенче проблема бит, андагы яшәгән татарларны, юрт татарларын Ногай дип яздыру мәсьәләсе бар. Аннан соң инде менә яңадан шул ук безнең башкорт пропагандистлар аркасында тагын бер проблема чыкты, ул мишәргә бүленү. Аны инде яхшы ягы бар, мондай Пенза, Нижгар якларында бик аңа буйсынмадылар, ләкин Башкортстанда мишәрләр өчен аерым милли мәдәни комплекс ачтылар, аларны шулай аерым милләт дип эшләтергә. Менә бу вакытта бер төпле сорау туа. Менә мин кичә генә үзебезнең төшке ашта аралашканда сөйләшеп киткән идек, бу проблемага ул диалектларны укыту. Кайбер безнең милләттәшләр арасында шундый идея бар. Менә мәктәпләрдә татар теле генә түгел, безнең диалектларны укытырга кирәк. Исегезгә төшерәм, татар телендә Себер татар диалекты, Мишәр диалекты һәм урта диалект бар дип. Бу минемчә, даже минемчә дә түгел, бу дөнья күләменең вазгыятын карасак, бу зур хата. Нигә? Чөнки бер җирдә дә диалектларны мәктәп системасында укытмыйлар. Мәктәп системасында әдәби телне генә укыталар. Кем ул диалект укытырга кирәк икән дигән шундый идеяларны тудыра мәктәп системасында бит. Алар чын барлыкта татар милләтен ваклатырга, аерым халыкларга таркатырга дигән эш алып бара. Менә безне шуны турыдан-туры аңларга кирәк. Бер җирдә дә, дөньядагы бер илдә дә диалектны мәктәп системасында укымыйлар. Шуңа күрә дә без менә үзебезнең аерым җирләрдә татар классларын ачкан вакытта да һәм мин белән күп төбәкләрдә безнең татар яшьләр оешмасы үзләре татар телен өйрәнү клубларында ачкан вакытта менә шул идеяны гел башта тотырга кирәк. Без иң беренчедән әдәби телне өйрәнергә тиеш. Хәзерге көндә әдәби телнең дә хәлләре бик авыр, телебезне югалтабыз. Ул вакытта менә бу диалект мәсьәләләре белән үзебезне ничек таркату, ничектер нишкәләргә керү, ул бик зур хата һәм зат хата да түгел. Бу ничек дип әйтәм инде, татар милләте алдында низак, бик зур низак. Шуңа күрә дә бу идеяны менә аңларга кирәк. Аннары иң мөһиме, тагын әйтеп китәсем килә, менә бу халык саны алдындагы булган проблемалар, алар халык саны алдыннан ноябрьдән бер кайда югалмый. Ул алдагы вакыттагы да барачак. Шуңа күрә менә без хәзерге көндә күтәргән проблемаларны, аларны гел күз алдында тотырга кирәк. Без нинди чаралар үткәрәбез, нинди проектлар тормышка ашырабыз, нинди халык арасында пропаганда алып барабыз. Без ул вакытта гел шуны күздә тотырга тиеш. Бу проблемалар бүген генә юкка чыкмый. Шул вакытта инде сезнең сорау туады. Нәрсәсен безгә эшләргә, җәмәгатьчелеккә, оешмаларга? Иң беренче минемчә, монда әле безнең ай ярым вакытыбыз калды. Иң беренче халык арасында аңлатма алып барырга кирәк. Халык саны алында һәр татар катнашырга тиеш. Иң беренчедән мин яман әйтәм, чөнки зур шәһәрләрдә 30% халык гомумән ишекне ачмый һәм халык санында катнашмый. Менә ул очракта инде халык ишекләрне ачмасаң, теге халык саны алып баручы специалистларны кертмәсәң, ул вакытта безнең минем презентациям була бит. Госуслуга аша да моны эшләп була. Бу госуслуга аша халык санында катнашу беренчедән ул менә шул шәһәрләрдәге яшәүләргә кагыла. Хәзерге көндә пандемиядан да кеше курка и вообще теге чит кешене кертергә куркалар. Икенчедән менә монда ике слайдым да бар. Менә госуслуга порталына кирип, шулай итеп үтә аласыз. Хәзерге көндә әле анда төпле ни юк, ничектер инструкциясе менә бу өстән эшләнелгән, ләкин кулланырга теләсәгез һәм халык белән сөйләшкән вакытта сез моны аңлатырга тиешсез. Һәм иң мөһиме, халык саны алган вакытта сез бит үзегез өчен генә түгел, үзегезнең әниегез, әтиегез, әбиегез, бабаегыз өчен дә халык госуслуга аша менә бу халык саны алуда катнаша аласыз.
Икенчедән инде бу хосуслык аша катнашу ул безнең проблемалы регионнарга кагыла, чөнки без беләбез, менә шул Башкортстанда үткән халык саны алган вакытта ялганлы информация булды, фальсификация бирелде, татарны башкорт булып яздырды. Менә инде хосуслык аша үтсәк, андый проблемалар шактый кәмишә. Шуңа күрә безгә дә менә шундый проблем регионнарда хосуслык аша катнашыгыз дип татарларны чакырырга кирәк. Аннары нәрсә әйтәсем китер иде, тагын бераз әйтәм. Бу проблемалар юкка чыкмый, алар югалмый, менә без аны күз алдыбызга тотырга кирәк. Бер нинди халык белән сөйләшкән вакытта безнең милләт графасында татар дип яздырырга бер нинди янда Мишәр татары, Себер татары, Типтәр дип андый язмалар булырга тиеш түгел. Шуны аңлатырга кирәк, чөнки сез алы язсагыз, сезне бүтән халык саннарына кертергә мөмкин. Һәм икенче момент, туган тел графасында шулай татар теле язырга кирәк. Менә күп кеше уйлый, туган тел ул мин һәр көн сайын сөйләшкән тел дип. Менә сезнең арагызда чит төбәкләрдән килгәннәр арасында татар телен бик яхшы белмәүчеләр күп. Әйбәт, урысча күбрәк сөйләшәбез. Ләкин ул вакытта да сез белергә тиешсез, туган тел ул син көн сайын сөйләшкән тел түгел, ул синең милләтеңнең теле. Шуңа күрә ничек булса да, даже татар телендә исәнмесездән рәхмәт дигән сүздән башка бүтән сүз белмәсәгез дә, ул графада татар теле дип язырга тиешсез. Нигә мөһим? Чөнки анардан соң сез үзегезнең регионнарыгызда, мәктәпләрегездә татар теле класслары ачырга теләгегез туса, сез шул чиновниклар янына барсагыз, сез ул вакытта ничек эшлисез? Сез менә бу халык саны алымдагы цифрлар белән кулланасыз. Менә сезнең авылыгызда, сезнең шәһәрегездә ничә татар телле халык яши. Аларның саннары әз булса инде, сезгә менә бу классны ачырга кирәк икән исбатларга сезгә бик авыр булачак. Чөнки алар әйтәләр, татар телене белгән кешеләр безнең шәһәрдә әз, әйдә ача алмыйбыз. Саннары күп булса инде, безгә мөмкинчелекләр күбрәк була. Аннары үзебезнең озын сүземнең кыскачарак әйтәсем килер иде. Чыгышымны нәрсә белән тамамлыйм. Күренекле кыргыз язучының шундый сүзе бар. Һәр милләт ул туклы булырга тырыша һәм мәңгелекле булырга тырыша. Ну, татарлар инде ул көчле милләт, без башка үлмәсбез дип уйлыйм. Без чөнки эшләргә яратабыз. Инде мәңгелекле булуыбыз, безнең балаларыбызның, оныкларыбызның киләчәге булу, ул бездән тора, җәмәгатьчелектән. Чөнки татардан башка, татарның киләчәге беркемне дә кызыксындырмый. Үзебез тырышмасак, бу безнең өчен бу эшләрне беркем дә тормышка ашырылмыйчак. Рәхмәт.